Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Es-salatu vesselamu ala rasulina ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allah da rahmetleri bilen bu yılda da Ramazan aylarımız kelip jite. İnşallah Ramazan ayları şunday көркем ay. Anın içik çağıştırıp bula. Mene mektep balasından sorasan, sana en yaxşı ay qaysı ay deyse, mektep balası aytayında yal ayı, kanikullardı. Olu kişiden sorasan, sana qaysı ay en көңіліңе aşağın deyse, ol da ayta yal ayıdı, yaki otpusko ayıdı. Endi din boyunca sorasak Müslümanlardan, senin için en bəxtli ay nindi ay deyse, Ramazan ayı deyip aytабыз. Elhamdülillahi şükür, şu kütüp alğan qonağımız, Ramazan aylarımız elhamdülillah kelip jite. Ol indi yıl sayın ay jadvali boyunca bir türlü quyosh jadvali boyunca ko'chib bara. Şu anda alıp turası yo'q. Ko'pdan to'lgan hali bizning Ramazan aylarımız jay kuni edi, qiziq kun edi. Biz onu indi küttük. Көп кеше инде сизгәнсездер, җәй айларында да Аллаһ Тәала җиңеллек бирде. Һава торышында бик җиңел булды. Истидә булмады, салкында булмады. Менә хәзер әкренләп язга таба якынлашабыз. Шушы Рамазан аена әзерлек булыр өчен Аллаһ Тәала безгә бирде Рәҗәб айы, Шабан айы, аннан соң Рамазан айы. Пәйгамбәрбез әйтте галәйһиссәлам, Рәҗәб айы Аллаһ Тәала айы, Шабан айы Мөхәммәд пәйгамбәр яки үзенең айы, Рамазан айы өммәтем айы яки bütün Müslümanların ayı. Şuшы сезнең безнең зур бәйрәмебез Рамазан айлары килеп җитә. Рамазан айы килеп җиткәндә барыбызга да бик мәгълүм хәбәр килә, ул ураза тоту. Ураза тоту дип әйткәндә, менә монда барыбызда тынап торучыларыбыз, карап торучыларыбыз уразаның бер ягына истә тоталар. Ул да булса аш казан уразасы яки ризык белән бәйле ураза. Динебез әйтә, ул ашыктан ашык ураза, бар әле аның ичендәге серләре, матурлыклары, җәүһәрләре. Ул да булса инде нинди уразасың? Аш казангына түгел, тел уразасы тоту мәслихәт. Күз уразасы тоту мәслихәт. Кулак, кул, аяк, агза уразала тоту мәслихәт. Нәрсә дигән сүз? Аллаһ шөкер, елдан ел мәчеткә килүчеләребез, Аллаһ шөкер, елдан ел ураза тотучыларыбыз күбәя. Әмма дә ләкин аңа карамастан тутмаган кешеләр дә бар, һәм алар әйтәләр, мин бит авырыйм. Миңа тотырга ярамый ди. Шуңа да Bismillahirrahmanirrahim. Аллаһ Тәгаләнең рәхмәтләре белән елдан ел мәчеткә йөрүчеләребез күбәя. Аллаһка шөкер, ураза тотучыларыбыз күбәя. Шуңа карамастан да ураза тотмаган кешеләребез арада бар. Белмейчә аларга әйтә алабыз, нәрсә эшләп бирсен, нәрсә ураза түгел дип. Ләкин аларның сәламәтлек, гозер һәм калган бар сәбәпләре. Менә андый якыннарыбыз булса, үзебез дә һәм аларга да киңәш әйтәбез бит, ярар, аш казан авыртса, әйдә менә бер ай тел уразасы тотыйк әле. Тел уразасы әйдә әле бер кеше турында, бер җан иясе турында гайбәт, әшәкелек сөйләмәенчә торыйк әле дип. Яки инде аяк уразасы. Әйдә бер ай менә кирәкмәгән җиргә, менә кирәкмәгән җиргә йөрмәйгә әле. Кайбер вакытта без кирәкмәгән җирләргә барабыз, кирәкмәгән әйберләр тотабыз, кирәкмәгән әйберләр тыңлыйбыз, кирәкмәгән әйберләр карыйбыз. Күз уразасы тотыйк әле әйтеп була. Күп кешеләр менә хәзер әйтә, хәзрәт, менә телефонга 2 генә минутка кирип киткән идем, карасам 1 саат үтеп киткән ди. Ул 1 сәгатьтә ди бер файдалы әйбер тапмадым мин ди, ләкин 1 сәгатем юкка чыккан ди. Шуңа да менә бу айда ураза тота алсак та, Аллаһка шөкер, әгәр дә кемнең ураза тота алмаса, 1 сәгать дуга китабы, 1 сәгать Коръән тәфсире, 1 сәгать шушындай файдалы мәгълүматлар укып, Пәйгамбәрбез турында, дуга турында, Коръән турында, кыссалар, киңәшләр, риваятлар, без инде вакытыбызны
әзерлей алабыз. Шуңа да әлхәмдүлилләh шушы уразаны төрле яктан күреп булганын аңладык. Рамазан айында бүтән айлар белән чагыштырма буларак Алла Пәйгамбәрбез тәгаләйһиссәлам Аллаһ Тәгалә бихисап әҗр савап бирә. Рамазан айында бер генә кичкенә генә әйбер эшләсәк тә изгелек Аллаһ Тәгалә ишсез-сиксез савабын бирә. Һәм инде Рамазан айының бер мөбарәк мизгеле, сире, тәме, җәүһәре бар. Ул да булса Аллаһ Тәгалә әйтә: Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Шәһру Рамазан әлләзи унзила фихил Qur'ан. Рамазан айының бер хикмәте, Рамазан айында Аллаһ Тәгалә Qur'ан бүләк итте. Qur'an ул Аллаһ Тәгалә сүзе җәмәгать. Qur'анда укыганда уйларга кирәк, мин Аллаһ Тәгалә белән сөйләшәм дип. Менә шушындый арабызда кешеләр бар, көннәрен бүлгеләп куялар. Менә мин сәгать 8-гә хәтлек балаларны мәктәпкә алып барам, 8-дә эшкә киләм, 12-дә әбит ашыйм, аннан соң намазны укыйм, сәгать 1-дә минем тәнәфес бетә, һәм башындый бер сәгать бу Аллаһ Тәгалә белән сөйләшәм. Яки 1 сәгать ул Qur'ан укый. Һәм аннан соң инде өйгә кайта, һәм аннан соң инде гаилә, һәм аннан соң килеп баланы алып кайтасың, ашыйсың, малың булса малың карайсың, ишек алың булса карын күрәсең. Ләкин менә шушы Рамазан айында шушы бик күркәм гадәтне тормышыбызга куйсак, калган айларга ел дәврендә дәвам итәргә җиңелрәк булачак. Яки Рамазан айында Qur'ан инде бу Аллаһ Тәгалә сүзе. Qur'an белән Аллаһ Тәгалә безнең белән сөйләшә, һәм Аллаһ Тәгалә бөек Раббыбыз безгә эндәшкәч, әлбәттә без инде аны ишетеп танырга тиешбез, Алла бирсә иншаллаһ. Икенче хикмәт бар. Рамазан айында күп мөселманнар бик матур бер гадәт үзләренә билгеләп куйдылар. Һәм ул дөрестә закаттарын чыгаралар. Һәр бер мөмкинчелеге булган хәлле кеше бер ел дәвамында җыелган хәйле хәләл кәсептән 1 ел җыелды, 1 ел үтте, һәм андан калган 40-тан бер өлешен мискин, ятим, фақирлар яки закатның бар анда төрләре шуларга инде ярдәм итү. Беренчедән инде үстебездән бурыч төшә. Закат дигән сүз туганнарыбыз дөрес анларга кирәк. Закатны чыгару нәрсәгә авыр, бәлкем дөрес аңламагангадыр. Аллаһ Тәгалә сезгә, безгә байлык бирде, әлхәмдүлилләh. Шушы байлыкның 40-тан бер өлешен Аллаһ Тәгалә безнең аркылы ятимнәргә бирә. Ул безнең, сезнең өлеш түгел, ул ятимнәрнең өлеше. Яки Аллаһ Тәгалә безгә бирде, тапшыр әле шушы ятимгә, тапшыр әле шушы мискингә, тапшыр әле шушы мохтаҗга дип, әгәр дә шушыны бирмәсәк, алып калсак, ятимнәр малын ашан булабыз, Аллам сакласын. Рамазан айында шуны бирәбез, өстебездәге бурычын төшерәбез. Бу безнең бурычыбыз. Кем закат түли, Аллаһ һәм түли, ул сезнең бурыч. Икенчедән, Рамазан айында белгәнебезчә, әҗр саваплары бик күп буларак, Аллаһ Тәгалә ишсез-сиксез ул мискиннең бер рәхмәтен сезгә, 1000 рәхмәт дип кайтара. Сезнең өстә шушы бурычларны төшерә. Һәм шуны бик күп инде әҗр савапларга лаек булабыз, өстебездә булган бурычыбызны Аллаһка шөкер төшерәбез. Кемдер инде закат ала, ул шушы айларда шатлана, кем закат бирә, ул аны бирергә тиеш. Тормыш туганнарыбыз, монда да шундый бер ничкәлек бар. Хикмәт ияләре ел дәврендә шушы 2 урын алмашырга мөмкин. Кем менә тыелны гына закат биргән, бу елны мохтаҗга була мөмкин, әле кем тыелны мохтаҗ булган, бу елны инде закат бирә торган әһлегә әверлергә мөмкин. Шуңа да мөмкинлек бар икән, закат вакыты килеп җитгән Рамазан айында бирергә кирәк. Чөнки Аллаһ Тәгалә шушы 2 урынны алмаштырып куйга бик җиңел Аллаһ Тәгаләгә. Шуңа игътибар булырга тиешбез. Рамазан айының тагын бер хикмәте бар. Ул да булса, Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Инна анзалнаху фи лайлатил кадр. Аллаһ Тәгалә Рамазан айында Кадр кичәсен яшереп куйды. Шушы Кадр кичәсендә эзләргә кирәк. Кичә дигән сүз инде ул кич турында сүз бара. Без бит Рамазан айында сәхәр ашадык, ниятләп уразага кирдек, көнне буе ураза тотабыз, акшам яки кояш байгач авызны ачабыз да, моннан башлана кич. Шушы кич кире ифтардан сәхәргә хәтлек, менә шушы кичәләрдә Кадр кичәсен эзләде ди Аллаһ Тәгалә. Куръанда Кәримдә бар. Шушы Кадр кичәсе ул да булса тышкы яктан аның инде тынычлыгы белән, матурлыгы белән, бер
hikmeti var. Lakin ana Allah Teala rahmeti bilen her kişide izlesek yaxşı bular, çünkü tuta alabız. Ramazan ayında şu kişide bütün ferişteler, hatta ki Cebrail ferişte düşe, yeryüzünü kaplap ala, hem biz nese soruyoruz, nese işliyoruz, şunu indi Allah Teala'ya tapşıra. Bu kişi 1000 kişiden de hayırlırek, 1000 aydan da hayırlırek deyip ki, 1000 ay o 83 yıl. Eğer de Ramazan ayında şu kişini biz tuta alıp, biz o vakitte zikirde, urazada, tesbihde, taravihde, namazda, duada, Kur'an okup, Allah Teala 83 yıl sen şu Kur'an okudun, 83 yıl sen zikirde oturdun, 83 yıl sen namazda ya taravihde buldun deyip yazıp koya. Indi ikinci yan qarasak, Allah'ım sıkılsın şu vakitte biz bir eşekelik, bir günah işlesek, Allah Teala'ya ol da 83 yıl şu eşekelikini işledi deyip yazıp koyurğa mümkün. Şu anda Ramazan ayında oraza deyip ettik. Oraza aşkazanda, dilde, gözde, kulakta, kolda, ayakta, köngülde, fikirde, uyda deyip asızlıqlap ötəbiz. Hatta ki fikrimiz de yaxşı olsun. Bulmasa ansın da ferişteler indi yazıp koya. Şuşunda kişi, hemen şu kişide bütün ferişte kilip dua kıla, dualarımızı kabul kıla, Allah Teala'ya tapşıra. Elhamdülillah, şuşunu bir körkem indi kişilerimiz, ol da bulsa Ramazan ayında kişilerimiz. Hem Ramazan ayında tamamlaganda bir zor beyrem, Uraza gayeti beyremi bilen tamamlay. Uraza gayetine indi biz barımızda əzəlinəbiz, Allah'a şükür, meşleri bizde öte, şatlıklar bula. Hem şu Urazada, Uraza gayetinde nerse işleybiz? Kübrek indi yakınlarımızda şu beyrem bilen xutlab, bülekler bilsek yaxşı bular idi, bilek de bizim bağlarımızga. Bir kürken bir adet var bizden halkımızda. Hazretlerimiz meşitte bağlarımıza bülek birebiz. Hem şu bülekni birebiz biz hele meşke kilgeç, meşitte okuğanda, hem birebiz kurban gayetinde, Uraza gayetinde. Hem bir yıl biresin, ikinci yıl biresin, ata-ana siz özünüzün balasılığa bire alasız. Hem indi şuşundu sorautuğa. Bir hazret bik motor, bir yıl birde, 2 yıl birde, 3 yıl, 4 yıl bir geçten soň namaza kirgeç bire, Uraza gayetine bire, medreseye okuğa bire, medresede bir yıl okup çıkkaçtan soň bire, kurban gayetine, Uraza gayetine 7-8 mertebe bülek bire. Hem ondan soň sorau birdi bu hazret bir bağlanı jığaç. Bağlalar, sizge kuş baba bülek bire mi? Bire. Mulla baba bire mi? Bire. Qaysysı köbrek bire? Bütün bağlalar etdi, Mulla baba idi. Şu anda indi, buna şulay ettirip, ezrek dinimizni de bağlarımızga motor yaktan bülek bilen, edep bilen, ahlak bilen biz turasak idi dinimizni. Bizim de bağlarımız meşitini de yaratır idi, hazretini de Allah bilse, dinimizni de, eti enisin de, yaxşını da, yamanını da yaratıp, Allah bilse inşallah bağlarımız negizinde terbiye bula. Hem ol üskeş kimine bulsun? Din ehli bulamı ol, tabip bulamı ol, tüzüşü bulamı, okutuşu bulamı. Ana şuşunday tüplü negiz bula. Allah Teala qarata, dinge qarata mehabet bula. Onlara qarata hürmet bula. Hem bizden inşallah cemiyetibizde bəxtli bula. İndi Allah Teala rahmetleri bilen barımızda bu yılına Ramazan aylarımızını sağlık selametlikte qarşalarga, şuşa urazalarımızını tuturga, zekatlarımızını çıgarıp, taravihlarımızga yürüp, izgirtlerine kalıp, kadir kişilerimizni izlep, gayetlerimizde de şatlıklı haberler bilen görüşürge nasip eylesin. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.